Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина. Исегезгә төшереп узабыз. Яңалыклар чыгарылышын сез экраннарда күрсәтелгән QR-код ярдәмендә кирип карый аласыз. Шикләнмәгән медицина ярдәме Сидоровка бистәсендә беренче фельдшер-акушерлык пункты ачылды. Балаларны урамга чыгарга куркабыз. Тукай районы Бырды авылында яшәүчеләр хуҗасыз этләр белән көрәшә. Автомәктәпләрдә имтихан үткәрү кагыйдәләре үзгәрәчәк. Хәзер булачак машина йөртүчеләрне нинди үзгәрешләр көтә? Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 37 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 5 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 30 мартка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 19385 очрагы билгеле. Аларның 16176-сы терелгән, 56-сы узган тәүлектә. Шикләнмәгән медицина ярдәме Сидоровка бистәсендә беренче фельдшер-акушерлык пунктын ачу тантанасы булды. Хәзер шәһәрнең иске өлешендә яшәүчеләр өйләреннән ерак китмичә дә ашыгыч яки планлы ярдәм ала алачак. Чаллылар бу яңалыкка ничек карый һәм ни өчен пункт шәһәр эчендә барлыкка килде? Алдагы материалыбызда. Торжественное открытие фельдшерско-акушерского пункта объявляется открытым. ФАП фельдшер-акушерлык пунктта бирдә уруларга планлы һәм ашыгыч медицина ярдәме күрсәтеләчәк. Моннан тыш шифахана хезмәткәрләренең авыруны стационарга илтү өчен дә мөмкинлекләре бар. Ераграк микрорайоннарда яшәүчеләр мондый пунктларга ихтыяҗ кичерә, чөнки медицина учреждениесенә кадәр юл шактый вакытны ала. В связи с тем, что пожилые женщины, они зачастую не всегда могут подойти в женскую консультацию. Здесь будут брать мазки на онкоцитологию. Это, в свою очередь, раннее выявление онкозаболевания. Ярдәм сорап һәркем мөрәҗәгать итә ала. Сидоровка бистәсенең шәхси секторында 700 өлкән кеше яши. Шуларның 400-ы икенче шәһәр хастаханәсенә беркетелгән. Жители возрастные, первопроходцы КАМАЗа, получается. Теперь будут ходить сюда. У нас очень хорошее место на стыке частного сектора и МКД Сидоровка. Будут все ходить. Мне кажется, разгрузят и вторую горбольницу. У нас участок очень большой, прием ведет врач. Мы будем уколы, давление мерить, старики, вот, жители у нас пожилые, они уже туда не могут в поликлинику ходить. Они будут сюда ходить. Здесь же прекрасная поликлиника, хорошая, рядом дома. Табиблар ашыгыч ярдәмне хәтта документларсыз да алырга мөмкин булачак дип аңлаттылар. Ә моны планлы кабул итүгә полисны онытырга ярамый. Лилия Гатина, Диана Малярова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Балаларның урамга чыгарырга куркабыз. Тукай районы Бырды авылында яшәүчеләр хуҗасыз этләр белән беренче ел гына көрәш алып бармый. Авыл балалары даими рәвештә сукбай этләр белән очраша. Ләкин бу очрашу һәр вакыттагыча дустана узмый. Безнең редакциябызга Хаҗиевлар гаиләсе мөрәҗәгать итте. Күптән түгел аларның өлкән улына эт һөҗүм иткән. Бу хакта хәбәрчебез материалында. Бу беренче генә очрак түгел, Айзатның әнисе укучыга нәкъ менә шушы эт ташланган булган инде. Шул хәлдән соң 2 атна вакыт узды, ә балада курку хисләре әле дә бетмәде. Сейчас страх постоянно, когда он видит на горизонте собаку, все останавливается. Нам приходится подвозить его до школы практически с утра, но к 7 утра ребенка водить в школу тоже не вариант. Мы уезжаем в 7 утра на работу, мы в городе работаем, а дети здесь учатся. Хаҗиевлар гаиләсендә 3 бала, 2 бала да мәктәптә эт һөҗүм иткән юлдан йөри. Эш көннәрендә авыл урамнары буш, халык эштә. Эт ташланган көнне исә Айзатка бәхет елмайган. Этне күршесе куып алып китә. Шул рәвешле баланы шифаханә ятагыннан коткарып кала ди баланың әти-әнисе. Собака подбежала сзади, повалила меня, куртку порвала и тащить начала. Я испугался, перевернулся на живот, голову защитил. Мужчина какой-то проходил, он подошел, прогнал ее, она убежала. Я встал и в школу побежал. Мәктәп хуҗасыз этләр җыела торган урын белән янәшә урнашкан. Ата-аналар борчуга калган, балаларны ничек сакларга? Мальчика одного тоже собака недавно покусала. Сильно? Я не знаю. Говорят, что сильно. Это твой одноклассник или вы учитесь? Нет, он меня на 3 класса младше меня. Собаки бегают, гавкают, постоянно кидаются на детей. Детей маленьких, например, в магазин страшно отпускать. Например, года 4 ребенку, если будет,
на него собака набросится, что он с ней сделает? Авыл җирлеге башлыгы бу проблема турында белә. Февраль айында этләрне аулау эшләре булган, ләкин алар кимеми. Буквально на прошлой неделе опять привезли откуда-то опять 3 бродячих собак. Вот такая проблема есть. Я, конечно, с себя ответственность не снимаю. Понимаю, что это наша работа, что мы должны, значит, работать над этим вопросом. Заявка подана в район. Тукай районы башкарма комитетында хуҗасыз этләрне тоту буенча эш алып барыла дип хәбәр иттеләр. Моннан тыш җирле халык турыдан-туры авыл җирлеге башлыкларына гаризалар калдыра ала. Айгөл Низамова, Диана Малирова, Айдар Мусин, яңалыклар. 1 апрельдан автомәктәпләрдә имтихан үткәрү кагыйдәләрендә үзгәрешләр үз көченә керәчәк. Хәзер машина йөртергә хокук алу өчен майданчыкны аерым тапшырырга кирәкми. Укучылар үз осталыкларын шәһәр проспектларында күрсәтәчәк. Булачак машина йөртүчеләр әлеге үзгәрешләргә ничек карауларын хәбәрчебез белеште. Автомәктәпләрдә яңалыклар әле үз көченә кермәде. Шуңа күрә чынбарлыкта ничек эшләячәге аңлашылмый әлегә дип белдерделәр. Хәзерге вакытта булачак шоферлар, инструкторлар белән бергә мәйданчыкларда һәм шәһәрдә теория белән практика эшен үзләштерәләр. Само обучение происходит в штатном режиме. Изменения произойдут тогда, когда мы получим регламент. С учетом изменения регламента, опять-таки говорю, на слуху, обучающие начали к этому относиться гораздо серьезнее, потому что это все будет происходить немного по-другому. Автомәктәпләрдә укучылар исә яңалыклардан курыкмый, әзерләнергә вакыт бар диләр. Я, в принципе, не переживаю, потому что я считаю, что мы все люди, мы всегда справляемся с любыми задачами. И мне кажется, я все смогу, если мы будем тренироваться. Вот, поэтому мне абсолютно спокойно на душе. До сдачи экзаменов у нас осталось 2 месяца. Изменения правил к ПДД мы не переживаем, потому что у нас очень хорошие инструкторы и хорошо нас обучают. Вот. Думаем, что все будет хорошо. Яңа кагыйдәләр нигезендә булачак машина йөртүчеләргә ябык мәйданчыкта күнекмәләр күрсәтергә кирәк булмаячак. Алар барлык күнегүләрне дә шәһәр буйлап йөргәндә күрсәтәчәкләр. Имтихан тапшыру вакыты 30 минут чамасы тәшкил итәчәк. Үзгәрешләр мотоциклчыларга кагылмаячак. Проведение экзаменов на заранее определенных маршрутах исключается. Экзаменационные маршруты теперь будут представлять собой перечень дорог и территорий, на которых проводятся практические экзамены, что позволит исключить возможность их заучивания кандидатами в водителя. Үзгәрешләр хаталар исемлегенә дә кагылачак, алар өчен штраф баллары каралган. Әйтик, имтихан вакытында куркынычсызлык кайышын эләктермәгән яки телефоннан файдаланган укучылар өчен имтихан вакытыннан алда тәмамланачак. Тагын бер яңалык автомобильдә күзәтүчеләр булу мөмкинлеге. Айгөл Низамова, Лилия Агатина, Александр Кощеев, яңалыклар. Машина йөртүчеләр игътибарына 31 март көнне 9-дан 13 сәгатькә кадәр ГЭС поселогының студенческая тукталышындагы светофор эшләмәячәк. Бу ремонт эшләре башкарылу сәбәпле. Моннан тыш 9 сәгатьтән 10 сәгатькә кадәр һәм 15 сәгать 30 минуттан 16 сәгать 30 минутка кадәр Раскольников һәм Марат Юсупов урамнары килешелешкән урында да светофор объектлары сүндереләчәк. Машина йөртүчеләргә үз маршрутларын алдан карап кую сорала. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Лилия Агатина, сезнең белән сау булашам. Исән мин булыгыз. Популярные инфракрасные керамические обогреватели в Набережных Челнах. Московский проспект 128/9. Теплоэлектроцентр. Скидки и доставка на сайте esk16.ru. Вы мечтали? Мы создали! В магазине «Светофор» перед Боровецким мостом еженедельно сырная среда. Только по средам все сыры по 299 рублей. «Светофор». Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматологии «Улыбка». 54 62 31.